Идел буе җирләрендә 1100 елдан артык Аллаһның сүзе, Коръәни Кәрим яңгырый. Гасырлар үзгәреп, тыныч заманнар сугышлар белән, чәчәк аткан көннәр белгенлек белән алмашынып килсә дә, кешеләр йөрәкләрендә иман нурын саклап килгәннәр. Алай гына да түгел, нәкъ менә ата-бабаларыбызның йөрәкләрендәге иман нуры алардан соң безгә дә бу дөньяда бер эз калдырырга мөмкинлек биргән. 20 гасырның 80-нче еллар азагы, 90-нчы еллар башында Россиядә дин илебез дәүләтчелегенә һәм мәдәниятенә саллы тарихи өлеш керткән мөһим җәмәгать институты буларак таныла башлый. 1990 елларга кадәр Татарстандагы дини оешмалар Уфадагы дини идарәгә буйсыналар, ә Казанда Татарстан мөхтәсибәте урнашкан була. 90 ел башларында Татарстанда мөселман өммәте үсеше күзәтелә. Мәхәлләләр оеша, бер-бер артлы мәчет мәдрәсәләр төзелә. 1991 елга җумһуриятебездә якынча 300 мәчет була. 1992 елның 22 августында мөстәкыйль дини идарә төзү турында карар кабул ителә. Аның устафы раслана һәм җитәкчесе мөфти итеп Габдулла хәзрәт Галиулла сайлана. Габдулла хәзрәт 1992 елдан 1998 елга кадәр республика мөселманнарының рухи остазы булып тора. Безнең мөфтиләребез дини нәзарәт тарихына килгәндә, алар күп түгел дүртәү, һәм аларның һәр берсе үзенең менә теге идарә иткән чорында, аларның һәр берсенең үзенең йөзе бар дип әйтер идем мин. Менә Габдулла хәзрәткә килгәндә, Габдулла хәзрәт ул милли хәрәкәттән килде дип әйтергә була. Ни өчен? Менә ул да шараклы түгел, чөнки ул 90-нчы еллар башында татар милли хәрәкәте ул бик көчле иде. Татар милли хәрәкәте ул милли проблемалар белән бер рәттән дини проблемаларны да күтәрү кирәклеген инде яклап чыкты һәм беренче мәртәбә менә милли хәрәкәт тарафыннан дини нәзарәте Уфада түгел, үзебезнең Татарстанда булырга тиеш дигән фикер яңгырады. Һәм шуңа күрә дә инде ул менә Татарстанда мөстәкыйль дини нәзарәтен булдыру, инде ул милли хәрәкәттән чыккан фикер дип әйтер идем мин. Һәм шуңа күрә менә Габдулла хәзрәтнең милли хәрәкәттә актив катнашып китүе, һәм инде аның менә Татарстан дини нәзарәтенең беренче мөфти булуы шараклы түгел. Әлбәттә, Габдулла хәзрәт килгәч, инде иң беренче чиратта менә дини нәзарәтләрнең инде структураларны булдыру, мәчетләрне салу, дини нәзарәтенең үзенең структурасын булу буенча беренче адымнар эшләнде дип әйтер идем мин. Аларның инде максаты нидән иде? Халыкны күбрәк дингә тарту, мәхәлләләрне эшләтү, дини мәгарифне күтәрү иде. Беренчедән шуны ассызыклап әйтергә кирәк, безнең Совет чорында булган үз вакытында инкыйлабка хәле булган мәчетләребезне кайтару иде. 1992 елның 15 сентябрендә Татарстан мөселманнары дини нәзарәте юридик яктан теркәлә. Мөфтият Казан шәһәренең Нурулла мәчетендә эшли башлый. Шул ук елның көзендә якында гына урнашкан Габдулла Тукай исемендәге кинотеатрда тагын бер мөһим җыелыш уздырыла. Анысы инде оештыру ягыннан камилрәк, күп санлырак була. Башкортстан, Төмән, Пермь, Пенза, Сарытау һәм башка өлкәләрдән, Мәскәүдән дә вәкилләр катнаша. Бу вакытта моңарча склад һәм клуб булып хезмәт иткән мәчет биналары мөселманнарга кайтарылып, яңадан ачыла башлый. 1992 елдан алып Татарстан Республикасында дин кардәшләребезне хаҗга оештырып җибәрү эше гамәлгә куела. 90 еллар гомер алганда дини яңарыш өчен бик тә киренке, бик тә эчтәлекле, бик тә хәүфле чорлар иде. Әлбәттә, күп нәрсәләр хокук ягына да билгеләгән түгел. Советлар Союзының таркалуы, бәяләр үсүе һәм дефицит сәбәпле күп кенә халык югалып кала. Россия мөселманнары җитәкчеләре үз алларына традицион ислам кыйммәтләренә таянып, дөрес юнәлеш табуны бурыч итеп куялар. Безнең үзебезнең халык ул вакытта традицион дигән
төшенчәне иске, ягъни традиционный ислам дигән төшенчәне куллана башлады. Үзебезнекен монда мәзһәб мәсьәләсендә һәм башка шушы үзебезнең горыф-гадәтләргә бәйләнгән юнәлешне дә истә тотып алып барсак кына безнең биредә татулык та, тынычлык та, дуслык та булачагын аңлап 90-нчы еллар азагында иң мөһим мәсьәләләрнең берсе ул да булса бер төрле радикаль төстәге агымнарны белән көрәшү мәсьәләсе килеп туган иде. Шуңа мөрәттән дини оешмаларның структураларын булдыру, аларның оештыру эшләрен җайлап җибәрү, бу мәсьәләләр иң башта торган сорауларның берсе иде. Татарстанда югары ислам гыйлеме таралу 19-нчы гасырдан ук дан тоткан, әмма совет чорында ябылып, яңадан мөселманнарга 1993 елда гына кайтарылган Мөхәммәдия мәдрәсәсе белән турыдан-туры бәйле. Әлеге гыйлем йортында Галимҗан Баруди нигез салган уку йортының традицияләре дәвам итә. Махсус устав, уку йорты программасы, дәреслекләр төзелә. 1995 елда Галиәскәр Камал исемендәге театрда Татарстан мөселманнарының 2-нче съезды уза. Ул дөньяви зыялылар катнашында әзерләнә. Татарстанда 1-нче мәртәбә республика казые билгеләнә. Әлеге вазифага Камил хәзрәт Бикшәнтәевне куялар. Съездан соң моңа кадәр таркалган мәхәлләләрнең район күләмендә берләшүе башлана. Беренче мөхтәсибәтләр Апас, Арча һәм Балтач районнарында барлыкка килә. Татарстан мөселманнары диния нәзарәте пленумы гамәлгә керә, аңа мөхтәсибләр чакырыла. Биредә шуны аңларга кирәк. Бер яктан менә дини тормыш, мөселманнар үзләре үз проблемаларын хәл итә, ләкин шул вакытта бит дәүләт тә бар. Без дәүләттә яшибез. Дәүләтнең сиясәте бар. Дини конфессиональ сиясәт. Һәм шуңа күрә әлбәттә дәүләт өчен менә дини конфессиональ сиясәтне теге камил булдыру өчен дини нәзарәтләрнең саны күп булу ул бик проблемалы. Менә бүгенге көндә мисал итеп китерергә мөмкин. Кайбер өлкәләрдә 5-6 мөфтият бар. Әлбәттә, ул дәүләт эчендә, җирле идарә органнары эчендә бик зур проблема тудыра, чөнки алар кайсы дини нәзарәте белән эшләргә икәнлеген дә белмиләр. Һәм шуңа күрә ул менә теге мөселман дини оешмаларын читләштерүгә китерә. Аларның берсе белән дә эшләү мөмкин түгел, шуңа күрә аларны хәтта эшләү түгел, инде нинди дә булса чараларга берсен дә чакырмыйлар. 1998 ел Татарстан мөселманнары өммәте өчен хәлиткеч этап була. 14 февральдә чираттагы съезд уздырыла. Тарихка ул берләштерү курылтайы атамасы белән кирип кала. Монда 700-дән артык имам, Россиянең танылган дин эшлеклеләре, хөкүмәт вәкилләре һәм Татарстанның беренче президенты үзе катнаша. Курылтайда Татарстан җирлегендә бердән-бер дини нәзарәте калдырырга карар кылына, аның структурасы формулаша. 98 елның 14 февраленә кадәр ул чор мин инде бер төрле оештыру чоры итеп карыйм. Анда инде төрле теләкләр бар, төрле карашлар туа. Әлбәттә, Татарстан мөселманнары өчен ул уңайсызлыклар тудыра. Оештыру мәсьәләсендә дә, кыйблалар билгеләү мәсьәләсендә дә. Шуңа күрә дә инде мөселманнар үзләре делегация формасында безгә Дин эшләре советына мөрәҗәгать итәләр иде. Ул әлбәттә дәүләтнең генә теләге түгел, ә мөселманнарның теләге. Нәтиҗәдә бердәм үзәкләшкән дини оешма барлыкка килә. Устав кабул ителә. Татарстан мөселманнары дини нәзарәтенең рәисе итеп Госман хәзрәт Исхакый сайлана. Ул мөфти вазифаларын 2011 елга кадәр башкара. Госман хәзрәт инде ул берләштерү съездында килгән мөфтиләрнең берсе, һәм чыннан да менә Госман хәзрәт чорын алсак, Госман хәзрәтнең Россиядә иң эффектив эшләүче дин өлкәсендәге менеджерларның берсе дип әйтергә була. Чөнки нәкъ менә Госман хәзрәт чорында Татарстанда мәчетләрнең саны бик күпкә артты дип әйтер идем мин. Нәкъ менә Госман хәзрәт чорында Татарстанда дини нәзарәте үзенең инфраструктурасын булдырды. Биредә инде мәчетләр салу белән бер рәттән дини йортлары ачылды. Аларның саны хәтта бүгенгә караганда да күбрәк иде. Ул чорда 15-кә якын мәдрәсә эшләп килә иде. Менә ул чорда нәкъ менә безнең Россия Ислам университеты да ачылды. Шушы курылтайда баш казый булып Габделхак хәзрәт Саматов сайлана. Бу вазифаны ул 2006 елга тикле үти.
Госман хәзрәт кыска гына вакыт эчендә Татарстанның барлык диярлек районнарын йөреп чыга. Эффектив эшли торган вертикаль структура төзүгә ирешә. Диния нәзарәтенең үзәк аппараты, барлык районнарда мөхтәсибәтләр, гөләмәләр шурасы, Казыят институты булдырыла. Татарстан президенты тәкъдиме белән Казан үзәгенең Лобачевский урамында нәзарәт эшчәнлеге өчен бина бүлеп бирелә. 1998 елда Диния нәзарәтенең Закат Хәйрия фонды оеша. Шул ук елны Россия Ислам университеты ачыла. 2004 елда Татарстан Диния нәзарәте каршында Хәләл комитеты барлыкка килә. 2002, 2006 һәм 2010 елларда узган курылтайларда Госман хәзрәт Исхакыйны мөфти вазифасына кабат сайлап куялар. Бу чорда Татарстан Диния нәзарәте рәисе урынбасары булып, күп еллар Вәлиулла хәзрәт Якупов, ә үзәк аппарат җитәкчесе булып Ильяс хәзрәт Җиһаншин хезмәт итәләр. 2006 елда республика казые итеп Җәлил хәзрәт Фазлыев сайлана һәм бүгенге көнгәчә шушы вазифада эшләп килә. 2011 елның 13 апрелендә чираттан тыш уздырылган курылтайда Диния нәзарәтенең яңа рәисе итеп Илдус хәзрәт Фәиз сайлана. Ул мөфти вазифаларын 2013 елга тикле башкара. Илдус хәзрәт җитәкчелегендә Татарстанда мөселман мәгариф системасын тәртипкә китерү һәм аны реформалауда җитди эшчәнлек алып барыла. Ул татар дин галимнәренең мирасын кайтару һәм тарату эшенә зур әһәмият бирә. Имамнар өчен квалификацияны үстерү курсларын оештыра. Барлык мәчетләр, имамнар бердәм уставка нигезләнеп эшли. Диния нәзарәте эшчәнлеге тарихында беренче тапкыр имам мөхтәсибләр һәм казыйлар хезмәт хакы ала башлый. Мөхтәсибәтләргә хезмәт машиналары бүлеп бирелә. 2011 елның июнь айында Диния нәзарәтенең нәшрият бүлеге ачыла. Бүгенге көнгәчә чыгарылган Дин ва мәгышәт һәм Умма газеталары басыла башлый. Ислам Today сайтына нигез салына. Татар дин галимнәренең китаплары тәрҗемә ителде, бастырылды. Шулай ук мәчет һәм мәдрәсәләр өчен дәреслекләр әзерләнде. Мәсәлән, Илдус хәзрәтнең тәкъдиме буенча барыбызга да билгеле булган Әхмәт Хади Максудиның Гыйбадат Исламия китабы иске татар теленнән хәзерге татар теленә тәрҗемә ителде. Менә 2000 елларда без бик яхшы күрәбез инде идеологик проблемалар, бигрәк тә менә Абу Ханифа мәзһәбе, Матуриди гакыйдасы хакында күбрәк сөйли башладылар. Һәм шуңа күрә дә ислам яңарышының бик мөһим проблемаларының берсе, ул да булса, менә үзебезнең традицияларга әйләнеп кайту. Үзебезнең традицияларга әйләнеп кайту, бит ул структуралар булдыру гына түгел, ул инде менә шушы Абу Ханифа мәзһәбе традицияларын кайтару, һәм инде менә Матуриди гакыйдасын кайтару иде. Менә шуңа күрә инде 3нче мөфти хакында әйткәндә, без нәкъ менә Илдус хәзрәт чорында бу проблемалар беренче планга чыкты. Һәм ул проблемалар хакында инде без күбрәк сөйли башлады. Ул проблемалар хакында сөйләү генә түгел, ул проблемалар өстендә эшләү инде ул шактый җитди югары дәрәҗәгә күтәрелде дип әйтер идем мин. Госман хәзрәт чорында ук барлыкка килгән Вакыф фонды 2011 елда актив эшчәнлеккә керешә. Мөфтият каршында мөселман эшкуарлары ассоциациясе булдырыла, алар инициативасы һәм ярдәме белән 2011 елда беренче республика күләм ифтар уза. 2012 елда Дум РТ Хош рәсми Хош операторы барлыкка килә. Шул ук елны беренче тапкыр Татарстан Республикасы мәдрәсәләре мөгаллимнәре арасында аттестация оештырыла. 2013 елның 17 апрелендә Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте рәисе итеп Камил хәзрәт Самигуллин сайлана. Ул Татарстанда традицион исламны үстерү эшен дәвам итә. Камил хәзрәт мөфтилеге чорында да бик күп эш башкарыла. Ул үзенә кадәр килгән диния нәзарәте рәисләренең эшен дәвам итеп, Татарстан мөфтияте эшчәнлегенә яңа сулыш өрә. Менә бүген инде 4нче мөфтигә килгәндә, мөфтиятның эшчәнлеге өчен бүген бәлки информацион сәясәт бик мөһимдер. Чөнки
менә без күреп торабыз бит инде традицион динне тарату чаралары бүген алар инде эффектив эшләми. Информацион сәясәт ул яңа дәрәҗәгә күтәрелергә тиеш. Шуңа күрә бу юнәлештә безнең дини нәзарәтенең уңышлары зур дип әйтер идем мин. Менә хузур инде хузурның эшчәнлегенә килгәндә, бүгенге көндә менә телевидениенең барлыкка килүе бик мөһим. Шулай ук инде Азан радиосының эшләве, шулай ук инде менә онлайн курсларның, мәсьәләр каршында курсларны онлайн дәрәҗәгә күтәрү, русча, татарча булуы, аннары менә китап бастыру бик мөһим. Бүген инде аларның тиражының урта гомуми саны миллионга якынлашып килә дип әйтер идем мин. 2013 елда Татарстан Диния нәзарәтенең Хозур нәшрият йорты барлыкка килә. Һәм шушы вакыт эчендә Россиядә иң эре мөселман медиа холдингларының берсенә әверелә. Нәшрияттан тышмында Хозур телеканалы, Азан радиосы, Ислам Today федераль аналитик порталы, татар дини мирасын туплаган Дәрел Кутуб электрон китапханәсе уңышлы эшләп килә. Дин вә мәгышәт белән Умма газеталары һәм Шура журналы басыла. Дини дәгъват актив рәвештә социаль челтәрләрдә дә алып барыла. Бүгенге көндә нәзарәтнең һәм аның карамагындагы оешмаларның 42 тематик аккаунты бар. Әлеге сәхифәләрне 2,5 миллионнан артык кеше күзәтеп бара. Шулай ук мөселманнарга бик файдалы булган мобиль кушымталар даими җитештерелә. Аларның күбесе татар һәм рус телләрендә бар. Монда Коръәннең мәгънәви тәрҗемәләре, намаз вакытлары, хәләл белешмәлеге, онлайн мәдрәсә, татар теле курслары, Хозур телеканалы һәм Азан радиосы эфирлары барлыгы 10 кушымтаны түләүсез кулланырга була. 2014 елда намаз вакытлары Татарстанның һәр районы өчен географик үзенчәлекләрне исәпкә алып, астрономик хисапларга нигезләнеп төзелә. Шәригать мәсьәләләре буенча халыкка консультация бирү өчен 2019 елда Дәрел Ифта фатвалар кол үзәге булдырыла. Халыктан килгән сораулар буенча аның аша ел сайын 10 меңләп дини бәяләмә чыгарыла. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең Гөләмәләр шурасы җәмәгатьчелекнең көнүзәк мәсьәләләренә караган фатвалар, дини карарлар чыгару өчен оештырылган булса, соңгы елларда аның эшчәнлеге моның белән генә шикләнмичә, банк, финанс һәм инвестиция базарлары кебек юнәлешләрдә республиканың икътисади үсешенә дә тәэсир итә башлый. Соңгы 5 елда Россия күләмендә зур әһәмияткә ия булган 5 ислам финанс инструменты гамәлгә кертелә. Акбарсбанк тарафыннан күчемсез милекне хәләл рассрочкага сатып алу. Бу беренчесе, икенчесе шулай ук Акбарсбанк тарафыннан хәләл дебет картасы тәкъдим ителде. Акбарс Капитал тарафыннан хәләл инвестиция продукты, паевый инвестиционный фонд дип атала торган финанс продукт тәкъдим ителде. Һәм шулай ук күчемле милекне хәләл рассрочкага сатып алу Мирас финанс компаниясе тарафыннан тәкъдим ителде. Һәм шулай ук алга таба да хәләл финанс продуктлары көтелә. Диния нәзарәтенең башка структур оешмалары эшчәнлегенә килгәндә, Дум РТХ, Вакыф фонды, Хәләл комитеты, Зәкат хәйрия фонды турында аерым әйтеп үтү зарур. 2012 елдан бирле эшләп килә торган Дум РТХ Россиядагы 8 рәсми хаж операторының берсе. Гомумән алганда 1992 елдан 2022 елга кадәр Татарстан Диния нәзарәте 30 меңгә якын кешене хаж кылдырып алып кайта. Бүген республикабыз нәзарәтенә ел сайын бүлеп бирелә торган квотаның уртача саны 1800-не тәшкил итә. Шулай ук Диния нәзарәте тарафыннан Татарстан Республикасы Вакфы фонды оештырыла. Ул мәчетләр һәм башка күчемсез милек объектлары, шул исәптән дини билгеләнештәге мәдәни мирас объектлары төзелешен һәм эшчәнлеген билгеле бер системага сала. Оешкан көннән алып бүгенгә тикле Татарстан өммәте милкенә 1592 объект рәсмиләштерелә. Хәләл стандарты комитеты эшчәнлегенә килгәндә, 2004 елда оешкан көннән алып бүгенгә тикле комитет 1190 предприятие, җәмәгать туклану урыннары, кунакханәләр һәм санаторияләрне сертификацияләгән. Уртача һәр елны 150-гә якын оешма товарларын җитештерү һәм хезмәт күрсәтү стандартларын хәләл нормаларына туры китереп, комитеттан сертификат ала. Хәйриячелек хезмәтен 1998 елда оешкан Зәкат хәйрия фонды башкара.
2016 елдан башлап әлеге эшчәнлек системага салына һәм тәртипле рәвештә алып барыла. Монда авыруларга дәвалану өчен матди ярдәм җыю, авыру балаларны тәрбияләүче гаиләләргә ярдәм күрсәтү, корбан итләрен, гышыр, закат һәм фитра садакаларын җыеп, мохтаҗларга тарату эшләре керә. Шулай ук фонд даими рәвештә һәр теләүчегә кайнар ризык һәм кием комплектлары өләшә. Нәзарәтнең иң зур социаль проекты булып 2011 елдан бирле уздырыла торган республика күләм ифтар тора. Шушы вакыт эчендә анда барлыгы 97 мең кеше катнаша. Әлеге ифтарлар волонтерлар ярдәмендә үткәрелә. Нәзарәтнең волонтерлар хәрәкәте саны 1000-гә җитә. Яшьләр иң яратып катнашкан проектлар ул мөселман яшьләре форумнары, чиста мәчет акциялары һәм Muslim Quiz интеллектуаль уеннары. 2018 елдан гамәлгә ашырыла торган Ислам беренче адымнар мәктәбендә барлыгы 840 кеше белем алып намазга баса. Татарстан диния нәзарәтенең төп юнәлешләреннән берсе ул әлбәттә мәгърифәтчелек һәм укыту эше. 2015 елдан Татарстан мәдрәсәләренә бердәм урта белем бирү стандарты кертелә. 2017 елда бөтен Россиядә урта һәм югары дини уку йортлары өчен бердәм стандартлар буенча концепция кабул ителеп раслана. Диния нәзарәтенең 30 ел дәвамындагы эшчәнлеге барышында Татарстанда мөселман мәгариф системасы күп баскычлы итеп формалаша. Беренче баскыч ул мәчет каршындагы курслар. Бүгенге көндә башлангыч дини белем Татарстанның 700 мәчетендә бирелә. Монда 15 меңгә якын шәкертне 1500-дән артык мөгаллим укыта. Гомум белем бирү баскычын 3 мөселман мәктәбе тәшкил итә. Булар Казандагы Госмания, Әлмәттә Нур һәм Алабуга шәһәрендәге Ихсан мәктәпләре. Урта һөнәри баскыч ул хәзерге вакытта республикада эшләп килә торган урта һөнәри белем бирү мәдрәсәләре. Алар 8 Казанда Мөхәммәдия һәм Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәләр, Ярчалыда Ак мәчет мәдрәсәсе, шулай ук Буа, Әлмәт, Кукмара, Урыссуда Фәнис һәм Мамадыш мәдрәсәләре. Мәгариф системасындагы киләсе баскыч югары белем бирү уку йортлары. Булар Россия Ислам институты белән Казан Ислам университеты һәм Госман ибн Гаффан исемендәге Коръән хафизларын әзерләү үзәге. Һәм инде иң югары академик баскычны 2017 елда ачылган Болгар Ислам академиясе гәүдәләндерә. Шул рәвешле җумһуриятебездә дини гыйлемне нигезләрдән алып академик дәрәҗәгә кадәр үзләштерү өчен барлык шартлар да тудырыла. Буларга өстәп, соңгы елларда Татарстан мөхтәсибәтләрендә тулы көченә эшли торган мәгърифәтчелек үзәкләре төзү тәҗрибәсе дә тарала башлый. Шулай ук заманасына күрә диния нәзарәте тарафыннан дистанцион белем бирү технологияләре дә актив кертелә. 2021 елда татар телендә беренче онлайн мәдрәсә эшли башлый. 2022 елда без татарлар дип аталган татар теле курслары шулай ук онлайн форматта әзерләнде. Мәгариф системасының хәзер бер стандарт юнәлешендә без Татарстан мәдрәсәләре, дини уку йортлары алып барыла икән. Хәзер менә безнең үзебездә бөтен дини юнәлештә бирә торган баскычлар хасил булды. Инде теләгән кешегә каядыр чит илләрдән ниндидер әйберләр эзләп бирергә түгел, үзебездә менә бу юнәлешне алып барырга инде мөмкинчелек бирелде. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең өстенлекле эш юнәлешләреннән ул Коръәнне өйрәнү. 30 ел эчендә мөфтият тарафыннан Коръәннең барлыгы 15 мөсхафы әзерләнә һәм нәшер ителә. Коръәнгә багышланган уникаль проектлар гамәлгә ашырыла. Коръән бастыруның татар традицияләрен кайтару, Россиядә Коръәннең мәгънәләрен аңлау өчен заманча фундаменталь база булдыру һәм ислам дөньясында Коръәнне әзерләп чыгаруда эксперт буларак танылу. 2014 елда Россиядә беренче тапкыр Коръән Кол-Шариф мәчетендә һәм 2015 елда Болгардагы Ак мәчеттә берүзлексез хәтем кылына башлый. 2016 елда Коръән Россиядә беренче мәртәбә халыкара стандартларга туры китереп бастырыла. 2017 елда тулы аудио версиясе әзерләнә. Камил хәзрәтнең җитәкчелеге астында бастырылган һәрбер Коръәни Кәрим, һәрбер Коръәни Кәрим басмасы ул халыкара стандартларга туры китерелгән һәм халыкара стандартлар нәрсә соң ул дигән вакытта ул
Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin 3. halifesi bulgan Osman ibn Affan radıyallahu anhu tarafından belgelenген standartlarga biz әйтәбез. 2019 елны татар һәм рус телләрендә дөнья күргән Калам Шариф мәгънәви тәрҗемә һәм Калам Шариф перевод смыслов исемле фундаменталь хезмәтләр Татарстан диния нәзарәте тарихында Коръән мәгънәләренең үзе әзерләгән беренче тәрҗемәләре булып тора. 2020 елда әлеге мәгънәви тәрҗемәләрнең татар һәм рус телләрендә аудиоверсияләре дә бер артлы дөнья күрә. Шул ук елны мөфтияттә Коръәннең 10 кыйраәт белгечләрен әзерләү эшенә керешәләр. 2021 елда мөфтият чын борынгы типография басмасы нигезендә Казан басмасы дип аталган компьютер шрифтын җитештерә. 2022 елны Коръәннең кулъязма мөсхафы әзерләнә башлый һәм 1803 елгы Казан басмасының репринт нөсхәсе дөнья күрә. Үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте бүген үз эченә түбәндәге административ-территориаль структур бүлекчәләрне ала. 9 казыят, 48 район мөхтәсибәте, теркәлү узган 1531 мәхәллә. Хәзерге вакытта республикада 1552 мәчет эшләп килә, яңа 64 мәчет төзелә, 63 мәчет тарихи булып исәпләнә. Булардан тыш соңгы 2 елда Россия Федерациясе мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе тырышлыгы белән республика балалар клиник хастаханәсендә һәм Казан ва Түбән Кама шәһәрләренең 8 сәүдә үзәгендә гыйбадәт бүлмәләре ачыла. Республика төзәтү учреждениеләрендә иректән мәхрүм ителгән мөселманнар өчен дә 12 мәчет һәм намаз уку бүлмәләре бар. Анда махсус әзерләнгән имамнар эшли. Һәр кеше инде хаталанырга мөмкин. Ләкин без һәр вакытта өметләнергә тиешбез кешенең үзгәрүенә. Һәм шуңа күрә тоткыннар белән бик зур эшләр алып барыла, аларга инде вагазлар укыла. Һәм әгәр дә тоткыннарга игътибар бирелмәсә, җәмгыятьтә тискәре күренешләр артырга мөмкин. Һәм статистикага карап без әйтә алабыз, dini tәрбия, ягъни dini белем алган тоткыннар кире төрмәгә кайтмыйлар. Республикабыз мәчетләрендә татар телле мөхит булдыруга, аларны татар үзаңын саклап кала торган урыннарның берсе итүгә дә диния нәзарәте зур әһәмият бирә. 2016 елдан башлап Татарстан мәчетләрендә җомга вагазлары татар телендә алып барыла. 2017дән ел сайын мәчетләр каршында татар теле курслары оештырыла. Шулай ук мөфтиятның үзендә рәсми һәм эш кагазьләре татар һәм рус телләрендә алып барыла башлый. 2019 елда Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте имам хатиплары тарафыннан гыйбадәт кылулар һәм дини йолалар уздыру турында нигезләмә әзерләнә. Аны эшләүдә барлык имам мөхтәсипләр, нәзарәтнең гөләмәләр шурасы, казыйлар шурасы һәм шәригать белгечләре катнаша. Төрле мәчетләрдә төрле тәртип булмас өчен, фитнәләр таралмас өчен нигезләмә әзерләнде һәм бу нигезләмә һәр имам өчен бик зур ярдәмлек булып тора. Ул нигезләмәдә вазифалар яхшы аңлатылган, хәтта инде акыйда мәсьәләләре дә бирелгән, җаназа намазы, җомга намазын, гаит намазын үткәрү тәртипләре аңлатылган. Һәм шушы нигезләмәгә таянып, һәр имам үз вазифаларын җиренә җиткереп, Ханафи мәзһәбе буенча башкара ала. Дини үсеш, ислам үсеше ул чынчылап Татарстан күләмендә үрнәк буларак булды һәм Россиянең күп төбәкләреннән килеп аның тәҗрибәсен өйрәнүдә булды. Һәм әле дә булса ул дәвам итә. Менә шушы тынычлыкта безгә эшләргә насыйп әйләсен. Инде диния назараты җитәкчеләренә дә, дин әһелләренә дә Аллаһ Тәала саулык, сәламәтлектә хәерле көннәребезне үткәреп, Аллаһның юлыннан адашмыйчан, саташмыйчан, динебезне, милләтебезне саклаучылар җөмләсеннән һәр кайсыларыбызга узарга насыйп әйләсә иде. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең санап үтелгән һәм башка проектлары илебездә уникаль булып тора. Россия мөселманнарын дөнья күләм өммәтнең абруйлы бер өлеше итеп таныта. Әлхәмдүлилләх,
Аллаһ Тәгалә безне мөселман итеп яратты, иман белән бүләкләде, гыйбадәт кылырга, өммәт өчен хезмәт итәргә насыйп итте. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әлеге тырышлыкларны риясыз булган хәлдә кабул итсен, ә җумһуриятебездә Аллаһ китабының сүзе бер вакытта да тынмасын иде. Амин.